Biz инде bu yılны шуннан да беренче гаилә бәйрәмен уздырабыз. Һәм инде әлбәттә ул әти-әни, туганнар кочагында узачак. Иң яраткан ризыгым ул минем әлбәттә каз. Хәзер бәрәңге белән каз шундый алмалар тыгып тутырылган тәмле шыгырдап тузлырак шундый тәмле каз яратам ашарга яңа елда. Һәм инде әлбәттә и ашларым барсы да булырга тиеш. Һәм инде зур шатлык яңа ел көне туганнар белән бергә җыелыш. Яңа ел табынын әзерләргә булышасыңмы соң Алиягә? Мен инде продукты ташып торырга гына шуна ярдәм итә алам. Алай. Нәрсә ашыйсы килгәнне генә әйтергә мөмкин. Алай анда безнең кызлар күп, анда кызларга урын юк. Кулинар талантларың бармы соң? Тырышсам бардыр ул. Пешереп караган юкмы ни? Алияны сыйламыйсыңмы ни? Андай мөмкинчелек әле кирәк булмады. Алия үзе дә бик яхшы әйбәт сөйләп, андай кирәге чыкканы юк әле. Димәк, син тәмләп ашап кына булып торасың. Бик тә көтеп алынган бик зур бәйрәм. Бунат ничтеге бар дә китап укыйсың да битен әйләндереп куясың бит әле. Шуның шикелле Сиратта матур биткә керәбез, матур юлга керәбез, Аллага шөкер. Мин инде нәрсә әйтәсем килә, булган кайгылар, барлык үткән әйберләр шушы елда калып, икенче менә киләсе елыбыз якты, нурлы, күңел тынычлыгы белән, дөньялар тынычлыгы белән килсен дигән теләккә каласым килә. Яңа ел өстәлендә иң яраткан ризыгың бармы? Иң яраткан ризык ул элегелектән калгандыр инде. Мандарин белән тегене зимний салат. Зимний салат фанат алайсыз син. Әйе, бик яратам. И патшоу бар әле. Патшоу, аха. Кырмана дуслар, туганнар, инде безнең тиздән 2024 яңа елларыбыз якынлаша. Минем иң көтеп алган көннәремнең берсе бу бит инде көнне без тәмләп, казны духовка тыгып, ашый торган көнебез дип әйтәсем килә. Менә мин шушы көнне көтеп алып, духовка казны тыгып, тәм-томнар белән, яшьләр белән хәтерләп яңа елны көтеп алабыз. Барысына яңа еллар белән. Кем белән каршы аласыз яңа елны? Яңа елны үзебезнең гаилә белән каршылап. Яңа ел җитә бит инде, яңа ел табынында нәрсә пешерә гаилә? Biz әлбәттә яратабыз каз, коклаган каз, пилмән, хәмимә, якын туганнарыбыз, әйбәт позитив кей. Менә шул булса, яңа ел көтәнеке була, шәп була, сезгә дә шуны телибез. Бу ел сезнең өчен уңышлы булдымы соң? Нинди уңышлар булды? Бик уңышлы булды безнең көчемсез милләт буенча да, эш буенча да, барысы әйбәт булды, гаилә буенча да, Аллага шөкер. Ходай Тәгаләгә шөкер, Аллага шөкер. Киләсе елда шундый булсын, бөтен кешенең дә барысы да әйбәт булсын. Яңа ел өстәлендә сезнең фикерегезчә нәрсә торырга тиеш? Яңа ел өстәлендә бар нәрсә дә торырга тиештер инде, аеруча минем предпочтение русчанчик, татарчанчик булган. Иң яраткан ризыгым? Ит инде миңа. Менә казмы, үрдәкме, гомумән алганда ит белән бәрәңге булса миңа шул җитә. Яңа ел өстәлен кем әзерлисең дип сорыйм әле. Бергә. Инназ булышамы? Юк. Әлбәттә. Мин уйлавымча бөтен нәрсәне бергә эшләргә кирәк. Шул вакытта гына күңелле. Ул бит инде булышмасаң вакыты да узаграк була. Бөтен кеше катнашса кызыграк та була. Күңеллерәк та шул бәйрәм рухы да була. Ашарга да әзрәк кала уже әзерләгәндә ашап туясың. Туясың. Быел сезнең өчен уңышлар китердеме? Нинди яңалыкларыгыз, нинди уңышларыгыз бар? Гүзәл Идрисованың быелгы елы бар шикелле уңышлы булды сөйләп китәләр. Аллага шөкер. Быел март айында, 8 март айына якынлашканда инде безнең хөрмәтле рәисебез үземә лично Татарстанның атказанган махсус аның кулыннан миңа Татарстанның атказанган исемен тапшырдылар. Лаеклы исемен. Шул хәтле зур бәхет, бу минем өчен 8 мартка зур бүләк булды. Зур дәрәҗә, ул инде куаныч, әтиәннәр өчен бик зур шатлык, зур рәхмәтләрне белдерәсем килә гаиләмә. Мине тудырган әти-әниемә һәм тагын бер зур безнең шатлыгыбыз, олы улыбыз инде бик кыска гына гармоннар белән уйный профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнә, 6 сыйныфта укый. Аңа Мацуев исемендәге стипендия да лаек булды. Лаек булды. Шәһәребез мэры стипендиясына лаек булды. Шуңа күрә быел казанышларыбыз бар. Җырлы гаилә өчен быел уңышлы булды. Аллага шөкер.